Югары Слан гимназиясы Җиһаншина Рузалия Әнвәр кызы. Мәгъбит дәфтәрләреннән Муса Җәлил шигыре «Ирек». Кая гына башым куйсам да, кайгы талый йөрәк итемне. Кич ятсам да, иртә торсам да, әллә нәрсәм җитми шикелле. Аяк кулым бөтен-бөтене, буйсынның да сизмим кимлеген. Бар нәрсәм дә җитә җитүен, җитми ләкин иркем, хөрлегем. Нәрсә соң ул иркем булмагач, бар булуым белән юклыгым? Атам-анам юк та илемдә, әйтегез, мин ятим идемме? Мин югалттым дошман җирендә, анамнан да якын илемне. Мин калмында, йортсыз, ирексез, ирексез һәм илсез, мин үксез. Атам-анам булган булса да, булыр иде урным бусага. Булыр идем һаман мин ятим, тик таланган этләр миңа тиң. Алтын иркем, азат тормышым, кая очтың киек кош булып? Ник очмады соңгы сулышым, шунда бергә сиңа кушылып? Белдем микән ирек кадерен, һәр чагында дуслар, элек мин татып авыр кыллык җәберен, инде белдем тәмен ирекнең. Шатландырса язмыш күңелне, кавыштырып ирек сердәшкә, багышлармын калган гомремне, ирек өчен изге көрәшкә.